Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Татнефть компаниясының транспортчылары арасында һөнәри осталык бәйгесе үтте. Халабызда ашык һавада Бүтін Россия анимация фестивале узды. Вейкбордистлар Әлмәттә узучы республика чемпионатында үзләрен сынап карады. Әлмәт шәһәрендә Татнефть җитештерү төркеменең әйдәп баручы төп һөнәрләрендә мәшгуль булган яшь белгечләр арасында ел сайын узатырган традицион һөнәри осталык бәйгеләре башланып китте. Чираттагы ярышларда компаниянең 3 транспорт предприятиесе шоферлары катнашты. Хәзерге вакытта Татнефть компаниясендә 4000 берәмлек техника исәпләнә. Бу эчке ихтыяҗның якынча 70% каплый. Автотранспорт предприятиесе базасында узган ярышларга әлеге транспорт белән идарә итүче иң яхшы белгечләр җыелган иде. Алар намуслы хезмәте, тырышлыгы белән үзенең яхшы һөнәр иясе булуын дәлилләгән яшь белгечләр. Һәркайсы үз предприятиеләре данын компания күләмендә якларга хокуклы. Иң оста үз бушаткыч исемен хезмәтләре белән күп тапкырлар раслаган. Бәйгедә алар алдында торган төп бурыч бу төр техника белән эш итү осталыкларын тамашачылар һәм мәртәбәле жюри каршында күрсәтү. Как следствие, мы будем понимать текущий уровень, насколько он повышается из года в год. Это важно, потому что ранее я сказал, что компетенции – это важный момент. Это в том числе сказывается и на поломках техники, как они меньше случаются, как эффективнее мы технику эксплуатируем, а также на ее производительности. Автотранспорт предприятиесе, Ремсервис транспорт һәм Татспецтранспорт идарәче компаниясе барлыгы 15 катнашучы ял көненә карамастан бәйгегә иртәдән үк җыелган. Тәҗрибәләре булса да дулкынланулар да сизелә. Шулай да барлык күрсәтмә чыгышлар хөкемдарлар тарафыннан югары бәяләнде. Шулай ук гомуми исәпкә теоретик өлеш өчен баллар да исәпкә алынган. Я просто работаю на легковом автомобиле, как бы все равно чуть-чуть мне тяжеловато на такой машине на конкурсе участвовать, но все равно я справляюсь, как бы все у меня получится. Һөнәри осталык ул иң башта башкарасы эшенә җаваплы караш. Бу кагыйдәләрне төгәл һәм җиренә җиткереп үтәү дигән сүз. Катнашучылар барысы тиешле сынау этапларын узарга тиеш булды. Иң шәп күрсәткечләргә ирешкәннәрнең исемнәрен нефтьчеләр көнендә игълан итәчәкләр. Халабызда Animation Almet Fest Каракүс дип исемләнгән Бүтін Россия фестивале узды. Ул геройлар темасына багышланды. Кызыл күләм ачылыш тантанасы 2 көн барган фестиваль һәм аның көтеп алынган кунаклары белән Лина Хәсәншина аралашып кайтты. Animation Almet Fest Каракүс Бүтін Россия фестивале Мәскәүдән килгән күп санлы йолдызларның кызыл келәменнән узуы белән башланып китте. Геройлар темасына багышланган анимация фестивале кунаклары һәм хедлайнерлары арасында халабызга беренче тапкыр килүчеләр дә, елдан-ел зур теләк белән бирегә килүчеләр дә бар ди оештыручылар. Звезды не заканчиваются, звезды продолжаются. Будет финал конкурса защиты сценариев сказки народов Поволжья. Соответственно, сегодня пройдет конкурс косплея, на котором ребята покажут свои возможности и покажут любимых героев на сцене. Мы пригласили сюда топовых специалистов по сценаристике, по режиссуре, по продюсированию. И сегодня наши гости даже по косплею. Сегодня наши гости и завтра на протяжении 2 дней будут рассказывать про особенности этих направлений, как в них стать успешными и как развиваться в этих направлениях. Фестивальның оештыручылары Татнефть хәйрия фонды, 1002 анимация мәктәбе һәм гаилә контентын үстерү милли агентлыгы. Мы сегодня будем придумывать своих персонажей. Я представлю персонажей нашего проекта «Пугашки».
расскажу, как мы их создавали, и потом участники вот этого мастер-класса попробуют создать что-то свое, я буду им помогать. Я надеюсь, будут интересные результаты, и мы создадим что-то необычное. Добрый день! Здравствуйте, наши дорогие гости! Üçüncü Bütün Россия анимацион фестивалінің төп мақсаты яхшы анимация, музыка һәм мәдәниятне яратучылар санын арттыру. Мөмкин кадәр күбрәк кешеләргә иҗади һәм креатив сәләтләрен, гаҗәеп мультипликацион дөнья булдыру кадр артында нәрсә яшелгәнлеген күрсәтү. Начал я в далеком 2006 году с клипа, первый клип снял, а потом я поступил в университет, отучился и потихонечку, как я отучился как режиссер кино и телевидения и продюсер, и потихонечку стал снимать рекламу, всякие корпоративные фильмы и плавно перешел в анимацию. Занимаюсь анимацией, документальными фильмами, рекламой, музыкальными клипами. Ачылыш тантанасыннан соң шәһәр паркында анимация кварталы, осталар урамы, тематик зона, мөмкинлекләр ярминкәсе, косплей бульвар эшли башлады. Анимация фестивале 2 көн дәвам итте. Бирегә килүчеләр өчен күңел ачу программасыннан тыш мастер-класслар да әзерләнгән иде. Лина Хәсәншина, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Анимация фестивале кысаларында балалар китапханәсендә федераль телеканалларының балалар һәм гаилә проектлары продюсеры, режиссер-постановщик Антон Михайлов белән очрашуда узды. Аны алдынгылар хәрәкәте оештырды. Чара бер сулышка узды һәм хис кичерешләргә мул булды. Добрый день всем, здравствуйте. Я впервые в Альметьевске. Первый раз приехал в ваш город, был в республике, но в ваш город я приехал впервые. Так что пока еще ничего не успел посмотреть, сегодня первый день. Антон Михайлов һәркем үзенең яраткан шөгылен табарга һәм эшеннән һәр көн ләззәт алырга тиеш дип саный. Үзе балалар, гаиләләр өчен төрле телевизион программалар булдыра һәм эшенә кирәк булганга түгел, җан кушканга йөри. Кайтаваз буларак ихлас елмаюлар, бәхетле йөзләр күрү иң зур рәхмәт һәм рәхәт ди Антон. Ул 20 елдан артык илебездә гаилә һәм балалар киносы белән шөгыльләнә. Карусель, Дисней, Россия 1 кебек төрле федераль каналлар өчен проектлар булдыра. Россия телевидение академиясе һәм илебезнең кинематографистлар союзы кинорежиссерлар гильдиясе әгъзаларының вакыт җиткерә алмый торган проекты турында да белдек. Антон Михайлов бик теләп җәйге лагерь турында фильм төшерергә хыяллана икән. Әлегә телевизион программалар булдыру күп вакыт таләп итә һәм мондый проект булдыруны кичектереп тора. И камера давай я тебе покажу, иди сюда. Вот представьте, мы видим, значит, картинку, я оператор, и ты медленно только иди, потому что у меня тут некуда, я реально вижу сейчас в оператор. Вот. Она идет на меня, я ее снимаю, и вдруг камера поднимается, и снимает небо. Я думаю, что за фигня какая-то? Спасибо большое. Я читаю сценарий, пытаюсь понять, где задумка-то, почему на небо вдруг камера. А потом мне рассказывают, оказывается, камера стояла на рельсах, и вот сзади этих рельс всегда ставятся стопоры, ну чтобы реально человек не свалился. А на этих съемках эти стопоры, тупички, забыли поставить. И камера навернулась, в общем, вместе с оператором, он прямо упал на спину. Сегодня мы в Альметьевске встречаем уникальную личность нашего гостя Антона Михайлова, который приехал по своей инициативе, решил встретиться с ребятами города Альметьевска для того, чтобы провести классную встречу. Благодаря движению первых мы эту встречу организовали. Классная встреча дип аталган очрашуга килүчеләр Антон Михайловны тормышта күрүләренә бик шат. Я частично на этот вопрос уже ответил. Прям с эмоциями рассказывает, харизматичный, интересный. Ну, было интересно слушать. Я очень рада, что на меня обратили внимание, потому что обычно я сижу тихо, а тут я прям в разгаре. На самом деле здорово то, что у нас в городе смогли организовать такие встречи, потому что как поколение, которое растет вот в данный момент, я понимаю, что это очень важно, чтобы дети видели тех людей, которые что-то добились. И поэтому здорово, мне понравилось, круто. Шуннан да бер сәгать дәвамында ТЭФИ премиясы лауреаты белән аралашу, теләгән сорауларыңны бирү мөмкинлеге һәр көнне булмый. Калабызның балалар китапханәсенә килүче һәркем күтәренке кәеф һәм яңа белемнәр белән китте. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлбәттә, вейкбординг буенча республика чемпионаты узды. Вейкбординг ул су чаңгысы, слалом, аэробика, сикерү элементларыннан торучы экстремаль спорт төре. Су чаңгысы, сноуборд һәм серфингны хәтерләтүче ярышлар да Ижевск, Яршаллы, Казан, Түбән Кама, Әлмәт спортчылары көч сынашты. Вот это было стильно. 2016 елдан қолабызда вейкбординг үсә. Вейкпарк пляж комплексы кысаларында эшли. Ул республикада иң зуры һәм илебезнең заманча вейкпаркларының берсе булып санала. Именно благодаря гранту благотворительного фонда Татнефти мы смогли обслужить и запустить кольцо в этом году. Огромное им спасибо. Вот, но спортсменам хочется пожелать хороших выступлений. Республика чемпионатында катнашучыларның иң тәҗрибәлесе Марат Измайлов. Түбән Кама кунагы 11 ел вейкбординг белән шөгыльләнә. Сейчас проходит третий этап чемпионата Республики Татарстан. Первые два этапа. Первый этап проходил в городе Набережные Челны в июне месяце. Второй этап проходил в июле месяце в городе Нижнекамск у нас в вейк-парке, соответственно. И третий этап, финальный, заключающий, мы проводим на большом споте, на большом спортзале, по-простому, если сказать, в городе Альметьевск. Республика чемпионатында катнашучылар 4 төркемдә ярышты. Хәвәскәрләр, хатын-кызлар, 18 яше тулган егетләр, 35 яшьтән өлкән ир-атлар. Бу ярышлар калабызның 70 еллыгына багышлап оештырылган. Киләсе ярышлар инде нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышлап үткәреләчәк. Бүгінге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз, исән сау булыгыз.